Исәмісіз эфирда пәнжешәмбі күн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина олға таба қой бір темалар турында қысқаша. Күптән көтелгән яңалык Тукай районында юл салалар. Имтихан тапшырган арада эшлиләр дә, укучылар нәрсә белән шөгыльләнә һәм акчаны нәрсәгә сарыф итәргә планлаштыралар. Тукай районы Әжмәке авылының Көнбагыш микрорайонында юл төзелеше башланды. Хәзер эшләр 3 урамда алып барыла, 5 чакрым юлга реконструкция ясалачак. Халык сүзләренчә, бу яңартуны алар күптән көткәннәр. Яз һәм көз көне аларга пычракта йөрергә туры килә, чөнки автомобиль юлсыз җирдән уза алмый. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Әжмәке авылының Көнбагыш микрорайонда юл төзелеше 1 июньдә башланды. Хәзер эшләр Монетная, Вербовая һәм Виктор Цой урамнарында алып барыла. Барлыгы 3 бригада эшли, 7 урамны яңарту планлаштырыла. Корыто копаю, потом обочины делаю, песок равняю. Дальше у нас ЧПС и все. Потом планировка, благоустройство. В этом году в микрорайоне Подсолнухи планируется произвести ремонт и строительство 5 километров дорог. Сейчас в работе находятся 3 улицы: Вербная, Виктора Цоя и Монетная. На Монетной на данный момент производится песчано-подстилающий слой, на Вербной разработка грунта. Халык әйтүенчә, элек бу урамнарда юл өслеге булмаган һәм ярты юлда батып калган автомобильләрне пычрактан итеп чыгарга яки җәяү барырга туры килгән. Новая дорога — это хорошо, это комфорт, это удобство. Микрорайон развивается, поэтому это замечательно. Она была выполнена из боя, поэтому комфорта как такового не было. Особенно осенью, весной, когда воды много. Будет легче ездить всем. Уже устали все здесь страдать. Ждем дорогу с нетерпением. Эшләр 10%-ка башкарылган, яңа юлны август уртасында төзеп бетерергә ниятлиләр. Лилия Гатина, Яна Вальдюф, Әнис Иксанов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең Макс кушымтасына мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Россия көне алдыннан Ярчалыда тантаналы чара узды. Автокалада яшәүче 32 яшь чалылыга төп документ – Россия Федерациясы гражданины паспортлары тапшырылды. Чара тантаналар сарайында узды. Мәртәбәле кунаклар арасында шәһәр мэры Наил Мәхдиев, СВО сугышчылары, шулай ук безнең төшерү төркеме булды. С наступающим праздником! С Днем России! Ну и, безусловно, еще один праздник у вас, в ваших семьях, это получение паспортов. Дәүләт бәйрәме алдыннан шәһәр мэры кулыннан паспорт алу 2 дәрәҗә. Алар 32-нче иң яхшы укучы, уку отличниклары, активистлар һәм спортчылар. Конечно, ждала. Это такие эмоции, первый документ. Просто как не передать даже словами это. Ну, какого-то особого волнения нету. Будто бы просто идешь получать документы, все. Для каждого ребенка это не просто день, это день, когда он получает первый свой официальный документ. Сегодня меня пригласили сюда, я буду выступать, я принимаю участие на данном мероприятии. Есть немного волнения, но оно такое приятное. Долгожданный день, ведь сегодня мы получаем паспорт, который будет с нами всю оставшуюся жизнь. И я думаю, что для некоторых этот день волнительный и торжественный, очень важный, как и для меня. Вот, я пришла сюда с мамой, которая будет сидеть, и с моей сестренкой. Россия флагы төшерелгән тышлыклар һәм ата-аналарның дулкынланган күзләре. Мондый дулкынландыргыч көнне бирегә чалылар бөтен гаиләләре белән килгән. Пришли всей семьей поддержать это с супругом, 2 младших детей. Это ответственный для старшего ребенка день, потому что паспорт получает 1 раз в жизни. Это главный документ. Ребенок очень волнуется, потому что говорит, теперь я стал настоящим гражданином Российской Федерации. И теперь у нее открылись возможности, даже трудоустроиться уже может официально на работу. А для подростка это большое подспорье. Они так быстро растут. Вроде такая маленькая была, а сейчас уже все, полноценный взрослый человек. Я ей объясняю, что теперь у нее ответственность появляется,
Вот, она отвечает за свои поступки. Вакыйганың тантаналы атмосферасын шәһәр мэры да хуплады. Наил Мәгъдиев балаларны шәхсән үзе котлады һәм аларга символик бүләкләр һәм төп документны тапшырды. Всем вам, дорогие друзья, я желаю семейного счастья, благополучия. Пусть счастливая путеводная звезда сопровождает всю вашу добрую, активную жизнь. Мы желаем вам успехов и всего самого доброго. Тантананың айрыша кыйммәтен Бердәшин геройлар, СВО сугышчылары да булуы билгеләде. Алар бүген кулларына корал тотып, илнең киләчәген саклаучы хәрби хезмәткәрләр. Пришли поздравить с этим прекрасным событием наши челнинские семьи, наших ребят, участники специальной военной операции находятся вот здесь. Я попросил их приветствовать. Они не пришли не просто так. Это яркий пример, дорогие ребята, уважаемые челнинцы, яркий пример беззаветного служения своему Отечеству. Үз чиратында яшь буын да җавапсыз кала алмады. Обещаем быть достойными гражданинами и своим трудом приносить пользу для нашего города. Шәһәрнең иҗат коллективлары да бәйрәм кунакларына үзләренең музыкаль номерларын бүләк иттеләр. Лилия Гатина, Тохир Бикметов, Яңалыклар. 11 сыйныф укучылары имтихан тапшырган орада эшлим, ярчылыда җәйге каникул вакытында ял итәргә түгел, җәмгыятькә файда китерергә теләүче укучылар саны арта бара. Бер уңайдан алар хезмәт хакы да ала, укучылар үзләренең мәгариф учреждениеләрендә дә предприятие һәм фирмаларга да урнаша ала. Укучылар нәрсә белән шөгыльләнә һәм акчаны нәрсәгә сарыф итәргә планлаштыралар, бу хакта алар безнең төшерү төркеменә сөйләделәр. Валерия Шканова җәйге каникул вакытында инде беренче ел гына эшкә урнашмый. Быел ул үзен беренче тапкыр оештыручы вожатый ролендә сынап карый. Мне очень это нравится, это очень интересно. И организовывать мероприятия, и проводить время с детьми, как-то им помогать, как-то помогать также воспитателям, придумать какие-то номера, сценки. Это очень развивает креативное мышление и у взрослых людей, и у детей. Җәйге каникул вакытында 14 яшы тулган балаларны эшкә урнаштыралар. Аларның эш көне иртәнге 8-дә башлана һәм 12-дә тәмамлана. Аларның бурычларына янәшәдәге территорияләрне төзекләндерү, чәчәкләргә су сибу, башлангыч сыйныф балаларын күзәтү керә. Я весь год училась в педагогическом классе. У нас этот учебный год был наполнен мероприятиями, связанными с педагогикой, с работой с детьми и с образованием в целом. И я уже несколько лет работала и вожатым, и организатором в пришкольном лагере. И сейчас я решила продолжить этот путь. Бер ай эшләү дәверендә укучылар 15 мең сумга якын акча алачак. Алар акчаларын нәрсәгә сарыф итәргә ниятләүләрендә безнең белән уртаклашты. Мин үземнең әнигә и апага бүләк аласым килә. Апаның 18 яшь тула. Мин аңа чәчәкләр аласым килә. Алар иртә белән киләләр. Иртәнге аш, көндезге аш, аннан соң инде сәгать көндезге аштан соң аларга әйтәбез инде полдник дибез. Үзләре белән алып кайтып китәләр. Эшләмәгән вакытта алар 1-2 сәгать эшләр инде безнең участокларда. Аннан соң инде алар укучылар белән физикадан, математикадан, рус теленнән өстәмә белем алалар. Хезмәт отрядында 20 бала тора. Мәктәп хезмәткәрләре сүзләренчә, алар үзләре биргә эләгергә теләк белдергән укучылар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүмат иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Королевский лосось, красная икра, масляная. С 15 по 20 июня. ТЦ Грин. Центральный вход. Остановка Глобус. Аттестованная и аккредитованная лаборатория ООО «Аттестационный пункт «Надежность» проводит механические испытания, металлографический и химический анализ металла, определение марки стали. Телефон 70 76 20.